Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без Новоспасская районы Яңа Лава авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Закирова Загидә Низам кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Радик килене Алсу, оныклары Камилла һәм Илдар, кодасы Ринат Фәритович, кодагысы Гали Абдулхаевна, карт кодагысы Рәшидә Султановна, кодачалары Фаил, Ләйсән, Айдар, Сабира Сулеймановлар котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1957 елның 20 июлендә Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында якты дөньяга аваз салган. Мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, бары 19 яшендә Ирак Үзбекистан Республикасына күчеп китә. 1989 елда янәдән туган якларына кайтып, Яңа Лава авылында яшәргә урнаша. Газиз кешебез яраткан тормыш иптәше, сөекле әткәебез Марс Мәҗит улы Закиров белән татулыкта һәм мәхәббәттә безне, 3 балаларын, уллары Радик һәм Ринат, кызлары Эльвираны тәрбияләп үстерделәр. Гомере буе әниебез намуслы хезмәттә булды. Башлап пешекче, аннары күпчелек елларны эшмәкәр булып хезмәт итте. Бу галәмдә миллионлаган кешеләр арасында да без үзебезне бәхетлеләрдән саныйбыз. Чөнки безгә Аллага шөкер иң аңлаучан, иң назлы, әллә нинди сихри тылсымга ия җылы күңелле ана бүләк ителгән күпләрдән. Йокысыз төннәрне күп күрергә туры килгәндер әнкәй безнең аркылы. Ләкин барысында син оныткан кебек яшисең. Мең рәхмәт сиңа, газизыбыз. Бүген туган көнеңдә сиңа рәхмәт сүзләреннән башка озын, саулыклы гомер телибез. Чөнки син янәшәбездә булсаң, без дә бәхетле яшәрбез. Рәхмәт сиңа, әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет очкыннарыңны саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Котлы булсын, әнкәй, туган көнең. Сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер, әни. Йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш көндә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә төшмәсен. Юбилееңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын йөрәктән, барыбыз да бергә җыелып. Хөрмәтле Загидә Низамовна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын. Uçraşabız birgə bik sirək, həllərin işik deyib sırağanşı bir